Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Тотар Сайман авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ибрагимов Ханбәл Харис улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Ржания. Улы Рәис, кызы Гүзәлия, улы Руслан, кызы Регина, кияве Марат, килене Римма, оныклары Тагир, Самира, Арслан, Салават, Сабина, Динар һәм Султан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез гаиләдә икенче көтүп алынган, яраткан бала булып дөньяга аваз сала. Язмыш дигәннәре безне 1983 елны гомерлеккә бәйләде. Шул көннән алып, мин үземне биек таулар ышыгында тоеп яшәдем. Ханбәл ул бик булдыклы, тырыш, балаларын да үз үрнәгендә эшне сөйергә, олыларны олылап яшәргә өйрәтте. Миңа килгәндә гомере буе дуз булып яшәде. Мин бик бәхетле булдым аның белән. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. Ике баһадирдай улыбыз, сөйеп туймаслык ике чәчкәбез кызларыбыз һәм татлы оныкларыбыз бар. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә, кадерлебез, 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан терәк булып кына, кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Гырурланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөйеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине диебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Ханбәл Харисович, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне юбилейлы туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрен дә тыңларга чакыралар. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге
Yazmışыбыз бүләге зиннәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти. Өебезнең үзәге зиннәти, гаиләбезнең йөрәге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз бүләге зиннәти, барыбызның терәге зиннәти, язмышыбыз